Синең кочагымда эреп, йокларга килә китәсем, икәү бергә каршылыйсым килә, аткан таңның һәрбер иртәсен. Ныгырак кысып, кышып алсаң мине, бик бәхетле мине итәрсең. Кайнар назлы сулышыңны тыеп, килә минем эреп бетәсем. Сулышың белән суырып ал син мине, минем тыным белән сула син. Күкрәгеңгә ныгырак сыенып, йөрәк тибешеңне тыңлармын. Ике йөрәк тибә, дөп-дөп итеп, бер ритмда тибә табышы. Нинди бәхет инде дөньяларда, яшәүләре бергә кавышып. Автор Гөлнур Галимова.